Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Саратов өлкәсе Балакова шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Акчурина Әлфия Җәфәр кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны барча апа-абыйлары, племянник-племянницалары һәм туганнары котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең кадерле кешебез Неверкино районы Алиево авылында якты дөньяга аваз салган. 7 бала арасында 2 малай һәм 5 кыз үскәннәр алар. Бар кызлар арасыннан да ул иң шугы һәм иң шаяны булып җитешкән. Бар яклап та ул иң-иңе булды. Әлфиябез турында без бик михрибанлы бала һәм һәммәбез өчен дә җылылык таба алган кыз кардәше дип әйтер идек. Гадел, шул ук вакытта сабыр, тыйнак, бик уңган булган якыныбыз Аллаһ Тәгалә биргән гомер юлын бер тузан бер теге кадәр кердә тидермичә матур атлап уза. Аны барыбыз да бик яратабыз, һәммәбез дә карап тик сокланып яшибез. Арабызда чакырымнар булса да ул бер кайчан да бездән читләшеп яшәгәне юк. Һәр вакыт барыбызның да хәлен белешеп, мөмкинлеге чыккан сайын кунакларга кайтып, ярдәм итеп яши. Анарга барсаң да ул һәр вакыт шатланып, куанып кына каршы ала. Кадерлебез, рөхсәт ит ихластан сине матур туган көнең белән котларга. Син көзгеләргә карап, үзеңә инде шул яшемә җиттем дип ышанмый да торгансыңдыр. Дөрес, әле бик яшь күренәсең. Әмма узган һәр елың ул синең ирешкән нәтиҗәң. Без сиңа тагын шуның кадәр яшәргә телибез. Бар хыял максатларың алдашынга ашсыннар. Әле тагын бик күп еллар бер-беребез өчен кирәк һәм терәк булып яшәсә идек. Һәр кемнең дә туган көне җирдә бер генә икән. Шул бердән бер көн кешегә ел сайын килә икән. Гомерләр үтә икән ул, үтә дә китә икән. Хатын-кызның гына яше 18дә икән. Синең дә бүген туган көн, дөньяга килгән көнең. Сыкланып куйсак та ярый, нәк балик булган көнең. Мин алай-былай итәм дип төрле уй иткән көнең. Бу көнең һәр картлыгыңның яшьлеге җиткән көнең. Хөрмәтле Әлфия Җәфәровна, туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Кытлауларга баш аяктан чумган көн, туган көн, саннар алмашылган көн. Теләкләргә кытлауларга баш аяктан чумган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн.
айрылып торган көн